Şuşu minutlardan 30 yıllık tarihi bulan gimnaziya için yeni tırmış başlana. Bunda bugün ikilete beyrem. Әлеге мәктәп әлбәттә менә шушындый матурлыкка, әлеге яңа бинага һич шиксез булганга лаек иде, чөнки вакытында Каюм Насыр исемендәге премия лауреаты, Россия президенты бүләге иясе, шул ук вакытта Россиянең иң яхшы 100 мәктәбе исемлегенә кергән мәктәп, милли мәгарифнең чыннан да бер сыпланып карап һәм үрнәк ала торган шундый бер өлгесе булыр дип өметләнәм мин киләчәктә. 18-нче татар гимназиясендә укучылар һәм аларның әти-әниләре бу мизгелләрне дистә еллар буе көтте, чөнки иске бинада шартлар юк иде. Нибары 46 урынлык ашхана, 35 квадрат метрлы спорт залы, ә өлкәнрәк сыныфлар күршедәге мәктәптә арендаланган кабинетларда укырга, кышкы суык, көзге яңгырларда ике бина арасында йөрергә мәҗбүр булды. Бик тә әз урын иде, кысан иде, класслар җитми иде, бик тә зур әйбәт бина төзеделәр. Шул бина әле уйлыйм бик тә озак еллар торыр. Өченче балам беренче класс сыйныфка керә укырган. Бу вакыйганы озак көттек, чөнки инде олы улыма 20 яш. Шул вакыттан бирле яңа бина көтеп. Бүгеннән алар 4 катлы бинада белем алачак. Ул Голем дип атала. Безнең гимназиябыз бик яхшы заманы технологияләре белән тутырылган. Яңа бинаның мәйданы 10600 квадрат метр. Гимназияны төзекләндерү өчен республика бюджетыннан 677 миллион, ил казнасыннан 77 миллион сум акча бүленә. Яңа бинада зур актлар залы. Менә шундый 200 урынга исәпләнгән аш бүлмәсе, иҗат остаханәләре, киң уку сыйныфлары бар. Әгәр иске бинада 240 бала укый алган булса, хәзер 670 баланы кабул итә алалар. Беренче сыйныфка укырга 95 бала кергән. Яңа бина 300 урынга исәпләнгән. Килүчеләр, теләк белдерүчеләр һаман да күп. Без барлык укучыларны, татар телен яхшы белгән укучыларны гимназиябызга шакырып калабыз. Мөгаллимнәр штаты да киңәйгән. Инглиз теле, математика укытучыларын эшкә алганнар, рус теле укытучылары кирәк әле. Фәризә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы.